Исәнмесез, туры эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина. Иң элек бүгенге тапшыруның төп темалары хакында. Законсыз урнаштырылган киоскларны сүткәннән соң фанфуриклар белән якын тирәдә урнашкан бина эчләрендә сәүдә итә башладылар. Сыйфатсыз алкоголь белән ничек көрәшәләр, Гүзәл Шихапова ачыклады. Үз башына ашкынган Шөйле гаиләсен үтерүче 21 яшьлек Шәфкать Миндияровка карата хөкем карары чыгарылды. Балаларга виртуаль дөнья кирәкме? Белгечләр һәм шәһәрдәшләр фикерен хәбәрчебез тыңлады. Уйнарыннан сакларга кирәк. Кара каргалар өчен көтелмәгән хәл 27-дән 09 йорты каршындагы агачларның ботакларын кисәләр. Бүген Тукай районы Теләнче Тамак авылында Гариф Сәйфиев йортына истәлекле такта куелды. Теләнче Тамак авылында Илсия Вәлиуллина да булып кайтты. Март айыннан шәһәрдә фанфуриклар белән сәүдә итүче киоскларны сүтә башладылар. Алар документларсыз урнаштырылган иде. Башкарма комитеты, шәһәрдәшләр дә бу адым фанфуриклар белән сәүдә итүне киметер дип өметләнде. Әмма нәтиҗәсез. Эшмәкәрләр керемле бизнестан баш тартырга теләмичә, кибетләрдә, хәтта подъездларда да сата башлады. Фанфуриклар белән сәүдә итү дәвам итсә, нинди анычлы хәлләр килеп чыгарга мөмкин? Җитәкчеләр нинди көрәш юлларын тәкъдим итә? Хәбәрчебез материалында. Шәһәр үзәге Григорий кешеләр арасыннан аерылып тора. Ул яшәүнең мәгънәсен тапмыйм, көн үтсен өчен генә яшим ди. Эшләгән акчасына фанфуриклар ала. Ну там парфюмерия где есть вот эти. Еллар дәвамында сыйфатсыз алкоголь куллангач, бавырым авырта башлады ди ул. Григорийның 2 иптәше фанфуриклар кулланганнан соң вафат булган. Мондый мисаллар шактый. Узган атнада ГЭС бистәсендә фанфуриклар кулланган ир-ат бүлмәсендә исерек килеш тәмәке тарткан җирендә төтен белән агуланып үлде. Шәһәрдәшләр арасында арзан алкоголь эчемлекләр куллануга аракының бәясе күтәрелү сәбәпче булды дип уйлаучылар бар. Если есть спрос, значит будет и предложение. Всегда будет. Ну 300 рублей бутылка стоит это человеку. В России ведь я не знаю, как это, я не знаю, кто это придумал вообще. Бүген эшмәкәрлеккә ярдәм итү бүлеге алкоголь инспекциясы участковыйлар 1-16 адресы буенча урнашкан киоскка килде. Халык порталына шәһәрдәшләр бирде тәүлек дәвамында фанфуриклар саталар дип зарланган. Мартта белгечләр бирде 280 шешәне сатудан алган. Данная спиртосодержащая жидкость направлена на сегодняшний день на исследование в соответствующую лабораторию, где вот ждем результаты исследования на соответствие требованиям ГОСТ косметических лосьонов, потому что на этикетке-то написано, что это косметический лосьон. Посмотрим, что будет дальше. Хәзер эшмәкәргә карата составында спирт булган катнашманы документларсыз саткан өчен административ эш кузгатылган. Әгәр лабораториядә бу сөекчә лосьон түгел, спирт һәм су катнашмасы икәнлеген ачыкласалар, икенче маддә буенча тагын 10 000 сум штраф каралган. Шунысы игътибарга лаек, әлеге киоскны март айында мәҗбүри рәвештә законсыз урнаштырылган өчен сүткән булганнар инде. Хәзер 50-дән артык сүтелгән киосклардагы алкоголь бина эшләрендә сатыла. Мы хотим понять, как бороться вот с этим злом уже в новом трансформирующем, так скажем, формате. Вот, но, конечно же, мы это будем делать. Әлеге закон нигезендә турыдан-туры фанфуриклар белән көрәш чаралары юк. Шуңа күрә эшмәкәрләргә аяк чалыр өчен аларның документларын, аренда килешүләрен тикшерәчәкләр. Бу көрәштә башка шәһәрләр тәҗрибәсе дә өйрәнеләчәк. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Кешеләрнең гомерләрен аямаган өчен үзе гомерлеккә ирегенә мәхрүм ителде. Бүген Татарстанның югары судында Чаллыда үтергән 21 яшьлек Шәфкать Миндияровка хөкем карары чыгарылды. Ул калган гомерен рәшәткә артында уздырачак. Түбән Кама егете 2015 елның 22 июлендә төнге 2дә 44-нче комплекстагы йортларның берсенә балкон аша үтеп керә. Акча, кыйммәтле әйберләр эзли башлаганда фатирда яшәүчеләр йокларыннан уяна. Миндияров аларга бер артлы пычак кадап үтерә. Тикшерү барышында Миндияров үз гаебен тулысынча таныды. Бүген Дәүләт Думасында беренче укылышта мөһим закон проекты кабул ителде. Ул бурычларны кайтару буенча физик затларның хукукларын һәм законлы мәнфәгатьләрен Гадиләштереп әйткәндә, бу коллекторлар үз бурычларын үтәгәндә закон кысаларыннан чыкмаска тиеш дигән сүз. Проект нигезендә әлеге хезмәтне хөкем ителгәннәр башкара алмаячак. Бурычлы кеше белән аралашу өчен вакыт билгеләнә. Коллекторлар бары тик кичке 8-гә кадәр генә элемтәгә чыга ала. Атнасына бер очрашу, 2 тапкыр телефон аша сөйләшү рөхсәт ителә. Агентлыклар федераль органнарга буйсыначак. Яңа закон проекты илнең төрле төбәкләрендә булган коточкыч очраклардан соң әзерләнде. Әйтик, Ульяновскида коллекторлар аркасында 2 яшьлек бала тереләй янып үлә язды. Хәзер ил буенча аларның эшен контрольгә алачаклар.
Президент России... Россия президенті да бұл темаға өз фикрін айтты. Аның сөзләренә қарағанда бурычларга каршы эшчәнлек базар шартларында гадәти күренеш. Тик ул катгый кагыйдәләр буенча алып барылырга тиеш. Әлеге закон проекты хокукларны билгеләүне күздә тота да инде. Бүгін ерте білен Халыклар дуслыгы проспектында фажиға булды. Каскад сәүдә үзәге каршында велосипедтагы ир-ат уң як полосага туктаган приор машинасына килеп бәрелә. Нәтиҗәдә ул гәүдәсе белән күрше полоса буенча хәрәкәт иткән ПАЗ автобусына килеп төшә. Велосипедчы ашыгыч ярдәм машинасында җан бирде. Тагын бер юл транспорт һәлакәте кичә Гренада паркы каршында Хәсән Туфан проспектында булды. 3 укучы бала юлны тиешсез урыннан чыгарга җыена. Икесе туктап кала. Ә менә 9 яшьлек кыз машина астына эләгән. Хәзер ул реанимациядә. Хотелось бы обратить внимание родителей. Тагын бер кат ата-аналарның игътибарын юнәлтәсе килә. Алар юл йөрү кагыйдәләрен гел кабатлап аңлатып торсыннар иде. Бу очракта кыз яшь инспекторлар хәрәкәте әгъзасы да булган. Ата-аналар да аның белән кагыйдәләр турында сөйләшкән. Тик бу аны хәлакәттән саклап кала алмады. Бала нинди уен уйный? Психологлар вакыт-вакыт ата-аналарга аның аркасы аша үрелеп карарга киңәш итә. Онлайн уеннар, интернет бәйлелек бөтен дөньяда актуаль проблемага әйләнә бара. Шул исәптән Чаллыда да. Кичә иртә белән 9нчы мәктәптә булган гадәттән тыш хәл моның ачык мисалы. 5нче сыйныф укучысы дәресләр башланганчы классташының аркасына пычак белән кадый. Төп версияларның берсе онлайн уен вакытында чыккан конфликт. Интернетка бәйлелек никадәр куркыныч сорауга җавапны хәбәрчебез Ләйсән Ханова әзерләде. 9нчы мәктәп укучылары уйнаган онлайн уен башка балалар өчен дә ят түгел. Хәзер укучылар кулында кыйммәтле телефоннар, алар интернет аша иш әзерли, сугыш, атыш уеннары уйный. Психолог Анна Нигъматуллина әйтүенчә, ата-анага баласының ни өчен виртуаль дөньяга тартылуын аңларга кирәк. Нигездә иптәшләре белән аралашу авыр булган яки үзен кирәксез итеп тойган очракларда яшүсмер телефонда утыра. Когда дети играют в компьютерные игры, у них искусственные герои и искусственные отношения. И когда он причиняет боль другому герою, то там нету эмоций. Именно поэтому компьютерная игра может в какой-то степени влиять на то, что со временем дети не проявляют чувство эмоций. Онлайн уеннар белән мавыгып психоневрология диспансерына китергә мөмкин ди Исаак Беккер. Үз үзләренә кул салу, кеше үтерү, үч алу кебек очракларда шактый. Баланың үзеңе 18 яшькә кадәр формалаша. Кече һәм орта яшьтәгеләр онлайн уеннар белән мавыгып кеше гомерен бәяли алмый башлый. Раз головы нет, пила отрезала, бах, река крови полилась там откуда-то, расчлененка тут же дается в этих фильмах, автомат, который пулями, значит, человека перерезает пополам, все это идет в фильмах, и ребенок совершенно иначе начинает воспринимать, в принципе, стоимость и цену жизни. И потом он эту виртуальную свою сдвинутую психику, по сути дела уже сдвинутую, переносит в реальную жизнь. Мәктәптә, транспортта, өйдә һәр кайда компьютер, балалар телефон аша интернетка чыга. Шәһәрдәшләр әйтүенчә, моңа чик куярга кирәк. Тик ничек итеп? Уйнарыннан сакларга кирәк. Аларга ул начар, мин дип уйлыйм. Аның өчен родительләренә балалар белән бергә уйнарга кирәк, заниматься итәргә кирәк. Үзләренә тоже телевизор кырында утырырга кирәкмәй. Үз вакыты буларга тиеш, уенның да, компьютер уеннарының да күпмедер вакыт бирелергә тиеш, бөтенләй чикләргә ярамый. Бала ул барыбер үзенә кирәккәнен каян да булса таба. Шуның өчен бөтенләй чикләргә дип уйламыйм инде. Балаларга ныклы контроль булырга тиеш. Бу психологлар фикре. Тик беренче чиратта улыңны яки кызыңны виртуаль дөньяда югалтмас өчен аны кызыклы, үзе теләгән шөгыль белән мавыктыру да кирәк. Ләйсән Ханова, Алексей Иванов, Яңалыклар. Ызыкламый җәй җитә, бу күпләр өчен ял, студентлар өчен акча эшләп алу чоры. Вакытны кайда күңелле дә, файдалы да итеп үткәреп була, алдагы сюжетыбыз нәкъ шул хакта. KFC хезмәткәрләре тәмле тавык итеннән әзерләнгән ризыкны аз итәргә теләүчеләргә хезмәт күрсәтергә чак-чак өлгерә. Чират зурая бара, чөнки ресторанга килүчеләрнең күбесе KFC кухнясы белән яхшы таныш. Хожу я очень часто. Мин бирегә еш йөрим, чөнки өйдә әзерләргә вакыт аз кала, ә тәмле итеп ашыысы килә. Бирдә барысы да уңайлы, матур итеп ясалган. Шулай ук ризыкны машинага алып ашарга да була. Тагын бер ресторан ачылга мин бик шат, чөнки бу минем бик яраткан урыннарымның берсе. Первый раз я... Беренче тапкыр KFC-га дусларым киңәше буенча бардым. Бик ошады. Хәзер биргә даими йөрим. Атнасына 3 тапкыр монда ашыйм. Ризыклар тәмле, бәяләр кулай, кассирлар да җылы мөгамәләдә.
KFC это замечательное место, куда я могу пойти с друзьями, с подругами, посидеть и вкусно поесть. Әлі яңа гына ачылган KFC рестораны шәһәрдәшләр өчен өстәмә эш урыннарда. Студентлар өчен исә тиз генә тәмле итеп тамак ялгау мөмкинлеге. Теләге булганнар биргә эшкә дә урнаша ала. KFC шулай ук драйв-тру ресторан хезмәтендә күрсәтә. Кеше ризыгны машинада гына алган вакытта да традицион сыйфат һәм хезмәт күрсәтү тизлеге саклана. Бөтен дөнья буенча KFC-ның 10 меңнәрчә рестораны бар. Хәзер Чаллыда аларның тагын берсе ачылды. Ул беренче автомобиль юлында урнашкан. Кара кыргалар өчен көтелмәгән хәл 27:09 йорты каршындагы агачларның ботакларын кисәләр. Бүген Тукай районы Тленче Тамак авылында Гариф Сейфиев йортына истәлекле такта куелды. Тленче Тамак авылында Илсия Валиуллина да булып кайтты. Кировская обувная фабрика предлагает к вашим услугам полную реставрацию и восстановление женской и мужской обуви, замена натяжных стелек, перетягивание колодки, реставрация меха. На все работы фабричная гарантия. Представители фабрики принимают вашу обувь на реставрацию в городе Набережные Челны каждые 2 недели. Ждем вас 13 апреля в КДК КамАЗ. 22 апреля. Концертный зал мэрии. Звезда шоу Первого канала «Голос» Наргиз. С 8 по 17 апреля белорусская ярмарка. Одежда, обувь, продукты питания. Отличное качество по отличным ценам. Ждем вас на площади УДК КамАЗ. Натуральные сливки. Настоящий сливочный пломбир. Хрустящая вафельная трубочка. Пломбир советский сливочный. Удивительное мороженое. 22 апреля. Концертный зал мэрии. Звезда шоу Первого канала «Голос» Наргиз. Туры эфирдә яңалыклар чыгарылышы, без дәвам итәбез. 27:09 йорты каршындагы агачларның артык ботакларын кистеләр. Әлеге йортта яшәүчеләр соравы буенча биредәге 3 зур юкәне юк итәргә алындылар. Агач ботаклары югары катлардагы фатирлар тәрәзәләрен бәрә, ди шәһәрдәшләр. Әмма агачларны кисүгә каршы чыгучылар да булды. Толырак алдагы сюжетта. Куркуга калган кошлар кычкыруы пычкы тавышы астында чак кына ишетелә. Оясыз калган кара каргалар тавышына 27:09 йорты янына башка кошлар да җыелды. Агачларны кисү турында шәһәрдәшләрне алдан кисәтеп куйганнар. Әмма кошлар өчен бу көтелмәгән хәбәр. Жалко птиц 4 Кошлар кызганыч, алар агачларны кисү графигын белми бит. Ботакларга ая кырганнар, хәзер алар җимереләчәк. Кара кыргалар мартта ая кыра башлый, кыш балалары 1-2 атнадан чыгарга тиеш. Шәһәр башкарма комитетының рөхсәт кәгазеннән башка бер кечкенә агачта киселергә тиеш түгел дип аңлата җирле үзидарә рәисе. 27:09 йортындагы агачларны кисү карары биредә яшәүчеләр соравы буенча кабул ителде ди ул. Шәһәрдәшләр кошларның көчле кыркылдауларыннан да зорлана килгән. Кара карга балаларының машиналар өстенә хәтта кешеләр башына да егылып төшкәннәре булган. Около дома 27:05 27:05 йорты һәм 52-нче санлы балалар бакчасы янындагы агачларда 20-гә якын кош оясы бар. Бакчада балалар агачлар үсмәгән мәйданнарда гына уйнарга мәҗбүр. 27:09 йорты каршындагы агачларның артык ботаклары киселде. 4 кош оясы туздырырга туры килде. Әмма аларның берсендә дә йомыркалар юк иде. Кара кыргалар башка урында оялар кырып өлгерер дип ышанабыз. Айгөлена Гүзәл Хәбибуллина, яңалыклар. Бүген өлкән яшьтәге шәһәрдәшләр компьютерда эшләү осталыкларын сынады. Бәйгедә 15 кеше катнашты, иң яшенә 56, ә иң өлкәненә 67 яшь. 2 сәгать дәвамында 3 биремне эшләргә кирәк иде. IT Олимпиадада җиңү яулаучы Чаллыданың республика күләмендә яклаячак. Соңгы вакытта шәһәрдәшләр сәламәт яшәү рәвешенә зур игътибар бирә башлады. Азык-төлек булса, табигый продуктлардан җитештерелсен, киемнәр экологик яктан чиста материаллардан тегелсен. Мондый товарларны каян сатып алырга мөмкин? Киләсе сюжетта. КамАЗ мәдәният йорты каршында Белоруссия ярминкәсе биредә сатучылар сыйфатлы сөт ризыклары, кондитер эшләнмәләре, сыр һәм казылыкның төрлесен тәкъдим итәләр. Иң мөһиме барысында элеккеге рецептлар ГОСТ таләпләре буенча җитештерелгән. У нас ГОСТ еще не отменяли полностью, вся продукция соответствует стандартам качества.
Вот каждые 2-3 дня у нас подвоз товара. У нас все очень вкусное, свежее, как говорится, все с пониманием и от души. Изюминка белорусской продукции, что она соответствует действительности. Она соответствует тем ГОСТам, к которым мы привыкли. ГОСТам еще Советского Союза. Беларусидан кайтарылган үз киемнәрдә сыйфат ягыннан сынатмый, танылган фабриклардан китерелгән киемнәр тукымаларны яратып алалар. Бик сыйфатлы, продукциялары бик сыйфатлы. Монда спортивный әйберләр дә була. Хатын-кызларга bütün размерлар. Менә шунысы тагын уңайлы, bütün размерлары бар. 54-тә бар, 56-да бар. Һәр сатып алучыда ташламалар өчен карта рәсмиләштерә ала. Белоруссия ярминкәсе 17 апрельгә кадәр дәвам итәчәк. Шәһәрдәшләр Алабугага җәяү юнәлде. 20ләгән активист иртәнге 9-да күрше шәһәргә кузгалды. 35 чакрым юлны алар 6 сәгать эчендә үтте. Арада пенсионерлар, студентлар да бар. Мондый акция Чаллыда беренче тапкыр узды. Чараны космонавтика көненә багышладылар. Җәяүлеләрнең кулында Россия әлеме һәм Юрий Гагарин портреты. Идея торга тоже не очень-то как раз вакытын. Бакчалар юк әле. Шу бакчалар шәмибез. Спорт белән занимаюсь. Мы за космос, мы за спорт! Бүген 12 апрель космонавтика көнендә Юрий Гагаринның шәхси машина йөртүчесенә истәлек тактасы куелды. Тантана Теләнчетамак авылында үтте. Беренче космонавтның шоферы Гариф Хәммәтнәҗип улы Сәйфиев нәкъ биредә яшәгән. Космонавтика көнендә Теләнчетамак авылы халкы, укучылар, район җитәкчеләре аның йорты янына җыелды. Гариф Сәйфиев Хуҗи авылыннан күчеп Теләнчетамак авылында гаиләсе белән гомер кичерде һәм соңгы юлга да аны шушыннан озатканнар. Вафатына шактый вакыт узса да, аны авылның олысы кешесе хәзердә ихтирам, хөрмәт белән искә ала. Безнең авылдашыбыз дөньяда беренче космонавтны йөртүенә без бик горур,быз, шатбыз һәм мондый кешеләр булу безнең авыл өчен зур дан һәм Әгәр космоска очарга кирәк булса, малай бар. Белеп торасыз аны, ул мин, Фидаил булам. Мин дә Гариф абый кебек шофер булырга уйлыйм. Шуның өчен һәр вакыт машинам белән уйныйм. Тизрәк үсеп шофер булсам, нишләргә белер идем. Урамдагы һәр баланы утыртып йөрер идем. Гариф Сәйфиевның тормыш иптәше әлеге йортта бүген үзе генә яши. Долорес Сәйфиева да иренең серләрен саклаган. Башта ул бик секрет булды. Беркем дә белмәде аның авылда космонавтны йөрткәнен. Гагарин бит инде 1968-ның 29 мартында һәлак булды. Почти шуңа хәтле инде аның Гагаринны йөрткәнен белмәде, чөнки бу военный тайны. Гагарин аны үзләренә кунак калып кайтып йөргән әтияниләре янына. Шулай нык кешелекле, нык тыйнак һәм бик ней, кем әйтим, коммуникабельный дип әйтим инде. Менә шундый кеше дип сөйләде. Безнең җирлектә шушы мәктәптә Илхан Шакировлар, Зөһрә Сахабиевалар, безнең шушы Теләчтәмәк мәктәбе җирлегенә чыккан кешеләр. Инде төп бу тактаны куюның сәбәбе шул булды. Үзенең тарихын белгән кешенең киләчәге була диләр инде. Моннан нәкъ 55 ел элек 1961 елның 12 апрелендә дөньяны шау иткән СССРның беренче икәнен космоста да раслаган вакыйга булып узды. Җир шары орбитасына чыгып, аны космик корабльдә әйләнеп узу, исән-сау кире җиргә кайтуы белән истә калган. Тарихта беренче космонавт булу бәхете Юрий Гагаринга тәтеде. Аның 2 ел буе шәхси машина йөртүчесе, нәкъ менә татар егете булуы аеруча зур горурлык. 62 елны 20 яшьлек егетне Мәскәүгә космонавтлар әзерли торган үзәккә җибәрәләр. Башка татар егетләре кебек үк безнең Гариф та космонавтларга хезмәт күрсәтә. Анда ул Гагарин, Титов, Попович, Быковский, Терешковалар белән таныша. Татар егетен алар да үз итә, хөрмәт итә. Хәрби хезмәте тулгач та Юрий Гагарин авыл егетен үз вазифасында калырга өнди. Әмма Гарифның әнисен ялгыз калдырып шит җирләрдә каласы килмәгән. Армиядан кайткач, Хуҗи авылының күрше кызы Долореска өйләнеп, 36 ел гомер итәләр. Теләнчетамакта тагын бер истәлекле урынга артты. Авылдашлар һәр елның 12 апрелендә бирегә килеп беренче космонавт һәм аның ышанычлы шоферын искә алачаклар. Илсия Валиуллина, Алексей Иванов, яңалыклар.
Әмне оқушылар космонавтика көнін ракетлар ұшырып билгеләп үтті. 5-ші балалар техник иҗаты үзәгендә 110 оқушы арасында кечкенә ракетлар ұшыру бәйгесе оештырылган иде. Бүген үзәк ишегалды шын космодромга әверелде. Балалар техник модельләштерү дәресендә ясаган ракетларны ұшырды. Әлеге очкычларга дары тутырылган. Алар зур тизлек җыеп кечкенә конструкторларны таң калдырды. Менә бу основной трубочкасы. Аннарысын без ясыйбыз, менә монсысын. Аның эчендә парашют була. Менә ул парашют белән өскә очкач ул төшала. Это было очень клево. Большая ракета взлетела очень высоко и упала далеко. Конечно, там у нее отвалилось крыло, но мы ее починили. Потом хотели запустить маленькую ракету, но она почему-то не запускалась. Абим билергә мен инде бер ел йөрим. Бу минем иң яраткан шөгылем. Ракетларны без күп вакыттан инде ясыйбыз. Шундый модельләр һәм икенчеләр С-28. Бүгенге менә шулар яңалыклар белән сезне Роза Хабибуллин таныштырды. Иртәгә очрашканга кадәр.